Тапшыруыбызның чираттагы сәламе Иске Колатка бистәсендә яшәүче батыр егет Хомяков Илдар Рамил улына юллана. Шушы көннәрдә ул үзенең 15 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылаган. Әлеге матур гомер тантанасы белән ихластан аны әтисе Рамил, әнисе Гөлсирә, энесе Илнар һәм әби-бабалары да котлыйлар. Әле кайчан гына беренче авазын бу якты дөньяга салган улыбыз да олыгаеп 15 яшенә җитте. Балабыз кечкенәдән үк бик тыйнак, сабыр, ләкин шул ук вакытта бар нәрсә белән дә кызыксынучан булып үсте. Аның бер матур ягына без кечкенәдән үк соклана идек. Ул башлаган эшен җиренә җиткерергә тырыша. Таләпчәнлеге, тыйнаклылыгы белән аерылып тора. Без әти-әнисенә, әби-бабаларына һәм энесенә дә ул тик мәрхәмәт белән карап, гел яхшылыклар кылырга ашыга. Узган елны инде син улыбыз паспорт алып, үзең дәүләт алдында тулы шәхескә әверелдең. Алда сине олы тормыш юлы көтә. Бүген бәйрәмең көнне без атлаган туры юлыңнан тайпылмаска телибез. Янәшәңдә бер кайчан да начар кешеләр очрамасын. Бәла-казаларга юлыкмыйча гына, укуыңны уңышлы килеш тәмамлап, үзең теләгән һөнәр иясе булып, безне шатландырып яшәргә насыйп булсын. Без барыбыз да сине нык яратабыз, улым. Һәр казанышларыңа да тик шатланып, синең белән горурланып яшибез. Бердән-берем минем, газиз улым, тәбрик итеп гомер бәйрәмең. Телим әле улым сиңа бүген теләкләрнең иң саф бәйләмен. Нурлар сипсен улым карашларың, ак бәхеткә яшә күмелеп, мәхәббәтең гөрләп чәчәк атсын, өмет, шатлыкларга үрелеп. Укуыңда телим зур уңышлар, бик аяусыз гомер юлында. Ни теләсәң балам шуңа иреш, бәхетләрең Аллаһ кулында. Бар дусларың улым хөрмәтләсен, туганнарың балам зурласын. Гомерләрең юлдай озын булсын, иманың урап узмасын. Күңелемнең иң түрендә туды, йөрәк парәм, изге теләгем. Мөмкин булса бүләк итәр идем, учка салып кайнар йөрәгем. Кадерлем син минем, газиз улым, горурлыгым балам, шатлыгым. Тигезлектә үтсен гомер юлың, бәхетле бул, моңа юк шигем. Кадерле Илдар, бар изге теләкләргә дә кушылып, якыннарың сайлаган музыкаль бүләкне дә сиңа юллыйбыз. Кабул итеп ал әйдә, юбилеең мөбарәк булсын.
Узак еллар